Болашақ медицина хезмәткәрләрен хәзер мәктәп эскәмиясеннән әзерлиләр. Зәйнең 3-нче мәктәбендә профильле сыйныф медицина классы эшли. Махсус дәресләрдә укучылар генетика, беренче медицина ярдәме күрсәтү, кеше һәм аның сәламәтлеге кебек темаларны үзләштерәләр. Шулай ук укучыларга химия, биологияны да тирәнтен өйрәтү максат итеп куелган. Мы хотим все-таки этот проект отработать на одной из школ. Как пойдет дальше работа, посмотрим. Где-то исправим свои ошибки, где-то, может быть, углубим изучение каких-то других дисциплин. Пока эта работа вот в таком пилотном режиме. Медицина классын булдыру район үзәк дәваханәсе, мәгариф идарәсе һәм Чаллы медицина көллиятының уртак проекты. Ул 8-нче А сыйныфы укучылары булачак һөнәрләрне беренче адым ясарга мөмкинлек бирә. Көллият укытучылары килеп бу юнәлештә дәресләр бирәләр. 3-нче мәктәп укучысы Мария Улитина апасы юлыннан китеп табиб һөнәрен үзләштермәкче. Они дают больше информации, которая нужна как раз таки для того, чтобы сдать экзамен хорошо, успешно. И это все равно полезнее для меня, потому что я же собираюсь сдавать экзамен. Зәй кызы Карина Мартемьянова Ярчаллы медицина колледжының соңгы курсында укый. Кулына диплом алгач, район сәламәтлек саклау тармагында эшләячәк. Бүген ул уку тәҗрибәсе белән уртаклашырга кайткан. Лучше начать сейчас учиться, потому что медицина там очень много всего, там очень много, нужно много чего знать. И не только после окончания колледжа или университета, всю жизнь придется учиться им. Карина Мартемьянова медицина хезмәткәрләренең кулларын дөрес юу буенча мастер-класста күрсәтте. 4, 5 и то же самое. 1, 2, 3, 4, 5. Ждем, пока наши руки высохнут и наши руки готовы к работе. Сынау проекты булган медицина классы уңышлы эшләсә, районның калган мәктәпләрендә булдырырга планлаштыра мәгариф идарәсе. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.